Телгә килгәндә менә бит инде чит төбәктә үстең. Бу телне гаиләгездә татарча сөйләшеп, гомумән татар авылында үскән кеше бит инде син. Бу ничек синең фикереңчә, менә өйдән саклап килергә кирәк менә бу татарча сөйләшүне. Хәзер бит инде менә төрле вакытлар була, теге урысча да сөйләшәбез бит инде, башка сүзләрне кыстырып та куябыз бит инде. Балалар менә мәсәлән. Менә дөресен әйткәндә, Казан дибез, Татарстан дибез, димме? Әйе. Казан килсәң татарча сөйләшүче кеше бик әз бит. Әйе, мин моның белән килешәм, чөнки Бик аз. мин үзем Чаллыдан һәм Чаллыда татарча сөйләшүчеләр бик күп. Казанда алай түгел. Әйе, чит төбәккә киткән саен татарлык, татар теле көчлерәк. Чөнки бу бит инде Татарстан дибез, татар иле дибез, димме? Чит төбәккә киткән яшәгән татарлар, алар инде урыс ягын, урыслар белән дә яшиләр, төрле кешеләр белән яшиләр, димме? Татарлар бердәмлек бар татарларда. Шунлык белән сакланып калгандыр ул тел дип әйтәсем килә. Читтә була торып, ул теленә сусаган була. Шулай бит, сусауны басыр өчен шул татарча күбрәк сөйләшәләрдер инде, әйме? Менә сиңа үзеңә килгәндә мин сине ничә еллар буе беләм, мин синең бер тапкыр русча сөйләшкәнеңне ишеткәнем юк бугай минем. Мин урысча сөйләшәм бит шуңа. Шуңа шикләнәм шул миндә. Сиңа теге мацерин якларга кушкандар, нидә мәктәптә укганда, мен әйтәм, апа җаным, мен әйтәм, мин моны яклый алмыйм. Шигырен түгел мацери сүзендә адәм рәтлегенә әйтеп чыга алмыйм дисеңме, әйме? Татар булып яралганбыз инде, Аллаһка шөкер. Сөйнәм, горурланам татарлыгым белән. Менә милләт үсешенә әзме күпме өлеш кертә алам дип уйлыйсыңмы? Милләт үсешенә мин кертә алам. Чөнки мин җырлар шәкертәм аларны тамашачыларга. Инде мин концертта да әйтеп киләм. Татар телен, татар моңын, татар динен бетермәгез. Ришат, ул бит инде теге җыр аша милләт үстерү, телне байыту ансы хуп эш, бик хуп. Тик монда ике эшне бергә эшләп була бит. Юк, җыр аша аңлатсам бит, җыр аша аңлатсаң җиңелрәк керә халык. Милләтне дә үстереп, демографик хәлне дә яхшыртып. Демографикка. Белмим. Андый карашмый. Нигә? Иләнегә баштан. Яхшы, шулай да менә бу татарлыгым белән горурланам дисең әйме, Ришат, син теге күкрәк кагып әйтә аласың бу сүзләрне. Тик күңелдә ул теге күп сиңа димим, күп очракта сүз итеп кенә әйтелә. Ул теге шуны татарлыкны, милләтне саклыйп дип кычкырып йөрүчеләр күп, шулай өенә кайтып баласы белән русча сөйләшергә мөмкин. Менә шундый хәлләргә ничек карыйсың син? Мин даже гаишник белән мине туктата икән, гаишник белән татарча сөйләшә башлыйм. Аңласа да аңламаса да сөйләшә башлый. Әйе, аңлаганы рәхмәт, таный. Гаишниклар димә. Син махсус танысыннар өчен татарча сөйләшә башлыйсың. Юк, алай түгел, мин теге татар теленә өйрәнгән мин, кичкенәдән. Әллә син теге машинаны төшүгә юхиди хезмәткәрен туктаткач, берсен күзләп җырлый башласың. Сплошной изләп димә. Әйе. Шаккан гаишник каршыма. Еш туктаталармы? Туктаталар, я. Бәккәрим. Димәк, кагыйдәләрне еш бузасың. Бузган юк. Үзләре килеп чыга. Нәрсә, бузган юк дисең. Күбрәк концертка чыкканда, я мероприятиегә чыкканда шабасы була. Әйе, тизлекне арттырасың Мин инде. арттырам, менә шул белән кем бар. Абылай штрафлар күп түлисеңме? Түләгән юк әле. Зила бара. Приставларга әйтергә, карстовайтерлар ни белән әсәмне. Күпме җыеласың менә? Иң күп җыелганы күпме? Җыелганы юк, җыелганы юк. 250-500 сум шулай гына җыеладыр. Бу юк дәрәҗәсендә инде. Юк инде, юк.